Müslümübüздә 1 декабрь көнне инвалидлар ун старт бирелде. Бу көнне Мизгил яшьләр үзәгендә без бергә хәйрия марафоны узды. Шарада район башлыгы Альберт Хуҗин, оешма предприятие җитәкчеләре, район җәмәгатьчелеге, социаль яклау бүлеге һәм картлар һәм инвалидлар йорты хезмәткәрләре катнашты. Тормышта булган кемгә кемгәдер ярдәм итү, ярдәм булса, күңел тулы, күңел тынычлыгы йөрәктән хисләр аларның үзендә кала һичшиксез. Үзебезгә кешелекне искә төшерергә, дөньяда булган кулларыбыз, аякларыбыз исән булганына шөкер дип әйтергә өйрәтергә. Ул төрле яклардан бик кирәкле, бик матур шара. Мөслим үзәгендә урнашкан картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүчеләр янына да бу көннәрдә бик күп кунаклар килә. Чара барышында чыгыш ясаучы Россия социаль фондының клиентлар хезмәте консультанты Фәрида Ганиева, Иске Карамалы авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов та инвалидлар көнлегенең шундый язмыш белән яшәүчеләр өчен бик кирәкле һәм мөһим булуын билгеләп үттеләр. Марафон барышында үзләренең фикерләре белән дә уртаклашучылар булды. Безнең инде әти-әниләр ярдәмендә укучылар безнең хәйрия акциясе уздыра. Бу акциядан кергән барлык акчалар безнең үзебезнең мәктәптәге инвалид балаларга, хезмәткәрләребезгә, инвалид хезмәткәрләребезгә, хезмәткәрләребезнең инвалид балаларына ярдәм буларак тапшырыла. Менә шушы ярминкәдән кергән акчаларыбыз. Без инде үзебезнең йөрәк җылыбызны менә шушылай иттереп, аларга җиткерү менә усулы итеп шушы ярминкәләрне үткәрәбез. Нигенә булмасын, безнең янәшәбездәге кешеләр, без барыбыз да илебездәге законнар белән тулы хокуклы кешеләр, без булган бөтен мөмкинлектән файдаланырга мөмкинлегебез бар. Инде андый мөмкинлекләр шикләнгән райондашларыбызга бүгенге игътибар итүебез, ул безнең үзебезнең күңелебездә кешелеклелекне арттыра. Ул безнең киләчәк буынга балаларыбызга матур үрнәк булып тора. Залга урнаштырылган күргәзмә күпләрдә зур кызыксыну уятты. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз, картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүчеләр тарафыннан эшләнгән кул эшләре, киптерелгән үләннәр, төрле кайнатмаларны алучылар да байтак иде. Шара район мәдәният йорты егет-кызларының һәм балалар сәнгать мәктәбендә укучыларның чыгышлары белән үрелеп барды. Фәридә Гаентинова, Динар Донтинов, Мөслим телевидениесе.